Бабам Сафин Нурдин 1942 елда армия сафларына алына. Ул почтальон булып хезмәт итә. Меңләгән солдатның сагыныч һәм сагыш тулы хатларын туганнарына җибәрүдә арадашчы булып тора ул. Үзе дә бик күп хат яза. Дустым Хадишәгә Нурдиннан бик сагынычлы сәлам язып калам. Һәм дә кызым Зәйтүнәгә, Нуриягә, улым Наилгә, һәм дә кече кызым Рузаниягә бик сагынып күрәсем килеп сәлам язып калам. Мин исән булсам, хатларны ешрак язарга тырышырмын. Дөнья хәлен белеп булмый. Миңа рәнҗемәгез. Хуш, сау булыгыз. Соңгы хатын 1943 елның 4 ноябрендә җибәрә, 24 ноябрьдә исә батырларча һәлак була.